Сабантуйның иң төп ярышларының берсе булган ат чабышы бүген Казан ипподромында үтте. Анда Россиянең 15 төбәгеннән китерелгән 135 чабышка ярышты. Ипподромдагы узышларны Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов белән дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев тә карады. Атлар арасында Америка, Швеция, Финляндиядә үстерелгән чабышкылары бар. Татар тукымлылары да ярышты. Иң дәрәҗәле бүләк Сабантуй призы күләме исә 350 мең сум. Аңа кем лаек булганын Илдар Сафиуллин белде. Сабантуй уңайыннан оештырылган ярышны татар токымлы атларда башлап җибәрәләр. 7 чабышкы аргамак призы өчен узыша. Кушаматлары да үзебезчә алтын, ялкын, акбарс, каюм. Бу чабышкыларны Теләче, Әлки, Лениногорск районнарыннан алып килгәннәр. 2 чакрымга узыштылар. Приз фонды 200 мең сум. Беренче булып Теләчедән Ферзә Гыйниятуллин аты килде. Аның гаиләсе татар атларын үрчетә. Аякта ий башланган беле ат белән инде. Алмыйсың да атны. Менә мин улатларны үзем гөбәгән тудырам, үстерәм, өйрәтәм. Уже ничек акыл бирәсең, шулай булай инде атлар. Ат чабышын карарга Рөстәм Миннеханов та килде. Татарстан рәисен ипи туз белән каршы алдылар. Биргә җыелган тамашачылар өчен иң дулкынландыргыч мизгел узышның төп мәйданында булса, чабышкылар өчен иң җаваплы урын менә шушы киртә белән тотып алынган күнегү мәйданы. Атларның старт алдыннан ниләр җирдә дулкынланганнары, курыкканнары, хәтта борчылганнары аларның һәрбер хәрәкәтләренә чыккан. Менә күргәнебезчә, тренерлар, устазлар ике яклап атларны тотып бара. Ярышның ниләр җирдә җаваплы, кискен буласын, хәтта атлар үзләре дә сизеп торалар. Бүгенге төп бүләк Сабантуй призы күләме 350 мең сум. Аны алу өчен 12 чабышкы катнашты. 1 чакрым 600 метрлык дистанциядә узыштылар. Монда 3 һәм аннан зуррак яшьтәге атлар узышты. Алар Татарстан районнарыннан, шулай ук Самара, Оренбург, Мәскәү өлкәләреннән. 4-се Америка Кушма Штатларында туган. Шуларның берсе 6 яшьлек Musical Story кушаматлы чабышкы иң көчле һәм җитез атларының берсе. Узган еллардагы ярышларда 2 миллион сумга якын приз иткан булган. Бүген дә аңа тиңнәр табылмады. Җайдагы Мирзабәк Капушев 1 километр 600 метр дистанцияны 1 минут ярымда үттеләр. Лошадь очень сильная. Җиңүебезгә бернинди дә шигем юк иде. Чабышкы бик ышанычлы. Узыш дистанциясын җитез үттем. Күп ярышларда җиңгәнебез бар. Шуй менә балаларга да күрсәтергә алып килдек. Балалар да бик кызыксынып карыйлар. Мәсәлән, ничә яшьтән йөрим монда? Әти белән бергә 9-да тумаган әле. Менә миңа 84 була. Әле һавамында була. Казан ипподромында узган ярышта Татнефть, Татспиртпром җәмгыятьләре, Ат спорты федерациясе, Казан мэриясе, авыл хуҗалыгы һәм азыклык министрлыгы призлары өчен узыштылар. Россиянең 15 төбәгеннән 135 чабышы катнашты. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.